Сәлем достар. Бүгін сіздің білән мен Шоян. Сәлем, мен Лилия Хайрулина. Исәнсіз. Привет. Сәлем. Бүгін біз сіздің білән 1-2-3 Player Games ойынын ойнayacakпыз. Мен тапшыруға келдім. Бір тапқырда мындай ойын ойнағаным жоқ. Шуңа күрә сен миңа ярдәм итерсең инде. Ярый, әлбәттә. Мында үзеңә генә уйнарга мөмкин. 2-3-4 кеше белән һәм 4 ничек әйтим инде Башка кешеләр белән. Башка кешеләр белән, әйе. Бу интернет шелтәре аша уйныйсың инде башка кешеләр кушыла. Юк, ул уен ничек әйтим инде бот кебек. Үзе уйный. Әйе. Ну без ничек итеп уйныйбыз? 2 кешелекме яисә күбрәкме? 2 кешелек. Әйдә башлап Мәсәлән, менә 2 кеше. 3 уенмы, 5 уенмы, яисә тагын эштән башлык. Менә 3 уен бар. Әйдәгез, нидисен ул сайлар. Монда шартларны кертергә кирәк. Менә бу. Миңа кайдыр басырга кирәкме монда? Хәзер мен беренче башлыйм. Минем тәҗрибәм 0. Тагын юк монда уенда. Мен әйтеп итәм. Тезәтәм. Җибәрәм. Әйе. Шундый кебек. Бильярд уйнаганым бар. Хәзер мин тагын бер тапкыр. Бәлки мин мондай тапшыруга барсам, миндә шулай әйбәт уйнагам булганмындыр. Белмим, бәлки шулайдыр. Хәзер сез менә сезнең әйе. Сез кертә аласыз менә моны, дип уйлыйм. Киеп чыкмады. Бик рәхәт тапшыру икән бу. Киләсең дә уйнап утырасың телефонда. Эх. Мин җиңдем. Күпмесен? Рәхмәт. Хәзер без бу мишеньга кертергә тиеш. Хәзер сез. Ләкин ул менә басарга. Монда? Басыгыз. Ул минем әйбергә тиергә тиеш түгел. Һәм үзегезнең әйбергезгә. Хәзер мин белмәдем нәрсә эшләргә кирәк. Хәзер мин электрергә тиеш. Хәзер. Ләктем. Мин монда басарга тиешме? Хәзер. Электегез. Хәзер аңладыгыз индеме бу уенны? Хәзер мин ыргытырга тиеш. Әйе, хәзер. Тагын мин? Да. Әйе. Монда кем күбрәк урын калмаска мөмкин. Әйе. Хәзер. Эләкмәдем. Мин эләкмәдем. Хәзер монда менә күрәсезме, әйбер йөри. Ул менә монда 0%, монда 100%. 100. Менә һәм шул 100-гә бассагыз, сезнең иң көчлерәк итеп әйләнәчәк шурикены. Мин басырга тиешме монда? Әйе. Сез җиңдегез, сезнең 100%. Мин бит бер нәрсә дә эшләмәдем, бастым гына бер тапкыр. Әйдә башка уен уйныйбыз. Әйдәгез. Шулай итеп, менә машиналар бар монда. Нинди картаны сайлыйбыз? Белмим, әйдә бассын сайлый. Әйдәгез. Монда нәрсә эшләргә кирәк? Монда менә әйтеп, рульны тотып, йөрергә кирәк. Мин кайсы? Зәңгәрме? Менә юл ясалган монда. Кая барырга кирәк? Юл ясалган, менә мин барам бит. Әйе. Менә шул юл буенча. Менә минем бер круг бар. Бу трубага кирип китергә кирәктер бит инде. Трубага кирип китергә кирәк. Менә аңладым хәзер. Мин бит дөрес бармыйм. Ул менә әйтеп барырга тиеш, менә булай итеп син. Мин җиңдем инде монда. Минем водительский удостоверение бар. Мин машинада йөри белмим монда уенда. Әйдәгез тагын бер тапкыр уйныйбызмы? Әйдә башкасын уйнап карыйк. Тагын нинди уеннар бар микән? Тагын менә шундый танклар бар. Бәлки өйгә кайткач, мин телефонга урнаштырырмын. Әйдәгез картаны сайлыйбыз, карта. Нинди өчен сайлыйбыз?
Bilmiyorum, neyde basın belki. Bu tançık mı ne? Әйе. Benim kızı. Mında ben aşağı girip oturmak gerek, hem yürürgen mümkün. Aynı şey göreceğim misin? Ne var girip tutasın da kaldırasın. Men sana bereket işmeli. Oy. Oy. Men koyda bereket işmeli. Men ha? Nişik bururganı men anlamam nişik bururganı. Özü bırılam, ne var girip, özü bırılam. Game over. Oy, tamam da bakar var ne? Yarın ya. Anladım ha. Yok mu ne? Siz jindiniz. Tamam, neyisini oynayıp qarayıq. Mine bunda şunday bir var. Onda tezirek basarga kirek mine bunga. Ayı. Hem tezirek basasın, hem kim tezirek finish qap kile. Siz tezirek. Men de Bilesin men nişe men şulay tez basam. Çünkü men сообщение yazganda şulay tez pечатать etем. Şuna göre dip oylayım. tez yazasın. Hazır. Haydi. Men tezirek. Hazır men jindim. Mine bu nindi motor meşi, bu nindi oyun mine bu meşi bilen. Bu o Mario kadar dibeydi minde. Menin bit Mario'da tecrübem zor. Ayda bilesin bu nerse işleybiz. Sen telefonuna skачать etersin şu oyunni. Hem biraz tecrübe jirsin, hem de seni bilen kelesi topşuruda oynarбыз. Yürü söyleştik. Hazır olaysa biz sağ bulaşabız. Ikinci yılı Mario oyunun oynayacakbız. Ayıp. Ayy, elbette. Görüşkенче dostlar. Sağ olunuz.